Тизден Габдулла Кариев исемендәге Казан дәүләт яшь тамашачы театры «Шәй бу, шай бу» спектакленең премьерасына чакыра. Ул танылган язучы Камил Кәримов әсәре буенча сәхнәләштерелгән премьерага әзерлек ничек барды? Бу турыда хәбәрчебез репортажында. Авыл халкының эшкерсез һәм шаян тормышы турындагы спектакль берәүне дә битараф калдырмый. Вакыйга авылда бер яшь кыз һәм аның өлкән күршеләре җирләрендә бара. Алар бергәләп вакытны күңелле итеп уздыралар. Умарта кортлары үрчетәләр, бал саталар. Әмма яшен тизлеге белән таралган хәбәр барысын да сагайта. Җирләрен пластик хирургия клиникасын төзүгә алачаклар икән. Халык моңа каршы җавап итеп хоккей ярышы үткәрергә тәкъдим итәләр. Төп призга туган җир биреләчәк. Бу спектакль шушы режиссер җитлегүнең бер үрнәге дип саныйм мин. Жанры белән генә алганда да ул әйтик спортив комедия булса да, аның үзенчәлеге күбрәк сатира. Ягъни үзебезнең яшәешебезгә көлеп карау. Менә монда бик уңайсыз, чөнки режиссерның иҗатын кушарга кирәк монда. Минем иҗатым, аннан соң никадәр артистларның уйнавы, 3 төрле иҗат бергә кушылырга тиеш синтезда. Һәм мин моны үз истемә ала алмыйдым. Хыял бар инде. Һәм менә көннәрдән бер көнне шушы Кариев театрының режиссеры, авылдашым, ул миңа алданрак та дәшәргә тиеш инде авылдаш буларак инде. Һәм менә әле шушы көннәрдә генә дәште. Камил абый әйдә, пьеса язарга вакыт бит инде сиңа дим. Әлеге куелыш тамашачыларда җылы тәэсирләр калдыра, тормыш матурлыгын туеп яшәргә өнди. Андагы вакыйгалар тормышта теләсән инде авырлыклар килеп чыккан очракта да кеше булып калырга кирәклеген искәртә. Спектакльнең премьерасы 28-29 мартта булачак. Ания Габадуллина, Индира Әхмәдуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Яңалыклар.